Төмәндә инде традициягә әйләнгән халыкара фестиваль Искер җыены узды. Ул элеккеге Себер ханлыгы урнашкан җирдә үткәрелә. Быел әлеге чара Мирас татар иҗтимагый оешмасының 10 еллыгына багышланган иде. Фестивальдә төбәктәге үз хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Очрашу Искернең тарихи язмышы бөтен Россия конференциясыннан башланып китте. Тубол, Төмән, Казахстан һәм Казаннан килгән галимнәр, туган як тарихын өйрәнүчеләр, мәдәният белгечләре катнашында узды ул. Себер татарларының тарихи мирасы хакында фикер алыштылар. Иң катлаулы мәсьәләләрнең берсе Себер татар теленең язмышы. 2013 елның ЮНЕСКО аны үлеп баручы телләр исемлегенә кертте. Телне саклап калу максатларында бүген аның грамматикасы булдырылды, дәреслекләр әзерләү эше алып барыла. Необходимо срочно начинать эту работу создания учебников сибирско-татарского языка. И на сегодняшний день уже есть инициативные учителя, которые согласны, которые много лет уже работают в школах и согласны начинать работу по созданию таких учебников. Но необходима государственная поддержка, финансовая вот в этом вопросе. Бик күп чыгышлар тыңланылды. Тубыл шәһәрендәге Россия фәннәр академиясының Урал филиалы фәнни хезмәткәре доклады аеруча зур кызыксыну тудырды. Интернет шелтәрендә ул Россия президенты Владимир Путинга Чуваш борыны, хан зираты һәм Искер шәһәренең музей тыюлыгын булдыру мөрәҗәгате белән чыккан иде. Аларга тыюлык статусы бирелмәсә, әлеге тарихи һәйкәлләр юкка чыгачак ди. За моей спиной одно из таких сакральных мест России и находится. То есть этот вот священный для тех времен и народов, которые проживали в Сибири до прихода сюда русского населения. И потом именно на этом месте произошло генеральное сражение между отрядом Ермака, казачьим отрядом Ермака и войском хана Кучума. Конференцияга нәтиҗәләр ясалды. Искергә федераль дәрәҗәдәге һәйкәл статусын бирү резолюция пунктларының берсе булды. Бер кешедән кала документка бөтенесе дә кул куйды. Вчера как бы резолюцию приняли, я один воздержался от резолюции. Все. А почему воздержались? Некоторые моменты, я еще раз говорю, они скользкие, их нужно проговаривать, нужно обсуждать его. И не до конца. То есть здесь было однобоко все. Однобокое мышление было, то есть полностью. Выступающие в основном-то как бы были местные, да, а из приезжих, вот, которые вот, их раз-два я общался, мы должны жить одной единой семьей, говоря татары, независимо какие там, сибирские, казанские татары, крымские сейчас татары, мы говорим, да, должно быть одно название – татары. Фикер алышуда Барабин һәм Чат татарларының мәнфәгатьләре исәпкә алынмады ди Новосибирск кунаклары. Дело в том, что в Новосибирской области проживают тоже сибирские татары. То есть одна из групп сибирских татар – это барабинские и чатские татары. Что же тогда делать нам? Я одна из представителей чатских татар. Искер җыен фестиваленең икенче көне Себер гимны белән ачылып китте. Кайчандыр монда буш кырыйды. 10 ел дәвамында Мирас татар иҗтимагый оешмасы биредә тарихны саклап калу эшен алып бара. Кунак йорты, хуҗалык корылмалары барлыкка килде. Су, ут үткәрелде, мәчет нигезе салынды. Себер ханлыгы музее ачылды. Инде төп максат Искер тарихи мемориаль комплексын булдыру. Аллага шөкер, 6 көннәребездә безнеңке килеп, үзебезнеңке төп халыгыбызны вәлтереп Себеребезгә, үзебезнең ханнар торган yerебезгә килеп тукталуыбыз ул безнеңке оллы инде достижение дип мин беләм. 10 елның эчендә бер тин финансовый поддержкасыз ул үзебезнеңке теләгебез белән генә, үзебезнең дусларыбызның өлеше кертелгән өлеше белән генә эшләү авыр булса да, тың бәрәкәтле булып чыкты. Искерне Себер татарларының бурынгы дәүләт үзәге буларак җентекләп өйрәнү кирәклеген Казан галимнәре дә билгеләп үтте. Бу шәһәрнең гомум Россия һәм бәлки бөтен кешелек эшендә әһәмияте бар. Чөнки шушы шәһәрнең тагы бер исеме Себер, Иске Себер дигән. Бу Иске Себер дигән исемнең үз чиратында барлыкка килү караган вакытта ул Савер Сувар дигән этноним бар таша. Борынгы этноним, борынгы төркешәдән барлыкка килгән. Себер татарлары арасында һаман да алар килгәнчә булган Сапыр дигән халык турында сүзләр бара. Бу шул борынгы төрки каханлык вакытында барлыкка килгән. Без шуннан чыгарабыз хәзерге Себер дигән регионның исемендә. Бәйрәм чарасы намазга бүленде. Бу аңлашыла да, чөнки моннан 600 ел элек Себердә ислам таралыш алган. Ашһаду ан ла илаха иллаллах
Искер җыйыны һәр елны Төмән өлкәсе һәм күрше төбәкләрдән Себер татар фольклорын башкаручыларны җыя. Пышна ансамбле Төмән районы Муллаши авылыннан килгән. Максатыбыз нинди? Авыл халык җырларын, авыл Себер татарларының халык җырларын җыеп, туплап, халыкка күрсәтү сцена янын. Быел без күрсәттек Түңәрәк уенда Нерге туйны. Авыл халкы эшләгән, акчасы булмаган, шуңа акчасы булмаса да, вак кына балык тотып, шуны пешереп, зур туй итеп ясаганнар. Гөлия Садыкова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе.